Хаумыһығыҙ, хөрмәтле тамашасылар. 2002 елда Сибай қалаһында үткәрелгән чираттагы Ирәнлек моңдары бәйгеһендә хоҡланғыс бер күренеш булды. Ашҡын районынан килгән ағалы-һеңлеле Әхмәтовтар 8 йәшлек Алмас Ҡаһымтүрәне һәм 6 йәшлек Миңһылыу Зөлхүҗәне хоҡланғыс кимәлдә башҡарып, бөтәһен дә таң ҡалдырҙы. Еңеүселәрҙе билдәләр өсөн фекер алышҡанда жюри ағзаһы күренекле йырсы Зәки Мәхмүтов Гран-прины ошо 2 балаға бирергә тәҡдим итте. Композитор Нур Даутов менән мин был тәҡдимгә ҡушылдыҡ. Зәки ағай, мындай күренеш һирәк була, ул мәлендә баһаланырға тейеш тине. Минем Зәки ағайҙың ошондай бәлки бүтән ҡабатланмаҫ күренеште ваҡытында баһаларға ынтылыуы һоҡландырҙы. Зәки Ғиззәт улы Мәхмүтов ысын мәғәнәһендә оҙонҡой маһиры булды һәм был осраҡлы түгел. Бәләкәй генә ваҡыттан уҡ минең атайым мәрхүм эш эшләгәндә, тегендә ҡаралты тирәһендә эш эшләгәндә моңно ғына итеп йырлай торған ине. Шунан кистәрен, өйдә бер нәмә эшләп ултырһа, моңны итеп йырлап ултыра торган. Менә шул минең күңелемә кермәгәнме ни? Кергән. Миңә рәхәт ине аны тыңлауы.
шул колакка һәм күңелемә халынкандыр. Һәм мин шулай итеп үземнең күңелемдә йыр бәйгеле ни шәлкеме табы ни килеп сыкты. Һәм үземдә һизмәстән йырлай башладым. Мин дә Картатай бик матур җырлады. Мин дә ул вакытта бәләкәй вакыт инде Картатай үлгәнгә мин 5 кенә яши. Шулай да мин хәтеремдә калган. Картатайның җырлаганнары, шул Ишкәксез картны ул бик матур җырлый торган. Минем әтием дә матур җырлайды. Алар иң зур абзыйсы Масорбай да бик матур җырлады. Зурани да җырлый торган. Картатай мәҗлес сайын ул аны җырлатмай калтырмай торганнар. Без бәләкәй вакытта карап утырган хәтердә. Картатай мәҗлесне башлап җибәрүсе, алып барусы Картатай була торган. Зәки абый әтисенә охшаган. Хукы буенча Зәки абый Картатай. Урта мәктәптә биткәндә концертта да йырлап һәм район конкурсында бәйгегә килдем, йыр бәйгегенә йыр белән килдем. Аннан моннан үтеп Өфөгә республикан йыр бәйгегенә бардым. Шулай итеп мин үземдә һизмәстән йырга кирип киткәнмен. Йыр дөньясына, йыр диңгезенә кирип киткәнмен. Чөнки йыр ул кешенең гомерлек юлдашы. Менә теле юктың иле юк дигән күк. Шуңа рядом бара ике ярышып барган күк. Моңы юктың теле юктың иле юк.
Махмутов Зәки Ғиззатуллаулы 1934 елның 25 январында менә шушы йортта дөньяга килә. Бұл Башкорт урамында иң зирәге, иң акыллы малай итеп кабул ителәр. Аның әнисе Хәйрниса абый, әтисе Ғиззатулла абай, аларның өйләре белән бер рәттән булган мәдрәсә һәм мәчет. Мәдрәсәдә укыганнар ул вакытта Макар авылыннан да 90лап шәкерт укыганнар. Шуның өчен аларның торган урыннары изге урын дип әйтәсе килә инде. Бик истәлекле һәм истәлекле мәчет дип әйтергә кирәк. Шушы мәчеттә безнең Зәки Валиди белем алган. Зәки агайга да исемне юкка гына Зәки дип бирмәгәннәр. Шәҗәрә бәйрәменең төп инициаторы булып Махмутов Зәки агай инициативасы белән үткәрелде. Һәм шушы Үтәк авылының, данлы Үтәк авылының 6 нәселе бергә очраштылар. Büyük Vatan Soğuşundan soң авылдан сыгып киткән һәм авылга шушыңарсы 70-60 ел буе кайталмаган абыйлар, апалар шушы бәйрәмдә, шәҗәрә бәйрәмендә очраштылар. И аларның һәрберсендә күз яшы булды, но бу теге кайгы яшьләре түгел, шатлык яшьләре булды. Шуның өчен шәҗәрә бәйрәмен үткәрергә инициатива биргән өчен Зәки агайга бүтән авыл халкы исеменнән без рәхмәтлебез. Зәки Валиди әнисе безнең авылныкы бит инде. Зәки Валиди әнисе Сатлыковлар нәселеннеке, минем Зурани ягыннан алар тогы килеп сага. Зәки Валиди карашы безгә Ирактан тоже Зурани яклап безгә алар тогы килеп сага. Махмутовлар нәселе зәҗәрәсе 21 буынга бит инде барып җиткән. Шуларны беләбез инде. Әйтәләр 7 буынны белергә тиешсең, без 3 мәртәбә 7 буынны беләбез уж. Шулай килеп сагабыз. Монда, конечно, Зәки Валидиның роль бик зур. Ул йөрде Уфада архивларын кутарып. Ата ягынан Махмутовтар нәселеннән Монга, әсә ягынан Хатлыковтар нәселеннән белемгә ынтылу Зәки Махмутовты Өфе сәнгать училищесына алып килә. 1960 елда училищены уңышлы тәмамлай. 1970 елда Гнесиндар исемендәге Мәскәү дәүләт музыкаль-педагогик институтын тәмамлай. 1963-76 елларда Башкорт дәүләт опера һәм балет театрында, 1958-1963 һәм 1976-нан гомеренең адагынаса Башкорт дәүләт филармониясында ярсы солист булып эшләй. 1997 елдан Өфе дәүләт сәнгать институтында укыта. Зәки агай Башкорт халык йыры маһирлары Сөләйман Абдуллин, Рәхмәтулла Бүләкәнов, Гата Сөләймановтардан одынкы хабактары алуы турында иң йылы хатирәләре менән уртаклашыр иде.
2003 елдан ул сакта Бөтә дөнья башкортлары курултайының башкарма комитеты рәисе күренекле фольклорчы галим Әхмәт Сөләйманов һәм күренекле ярсы Зәки Мәхмүтовтың инициативаһы менән Гафури районында башкорт халык йырларын башкаручыларның тәүдә район, артабан төбәк бәйгеһе үткәрелә башланы. Исемдәге бәйге үзенең юнәлешен тапты. Мин шулай икәнне инанамын, чөнки без дөрес юлга бастык. Без яңа таланттар сыгардык. Һәм яңа йырланмый яткан йырдарды күтәрдек йырсылар тарафыннан. Улар күтәргән. Шуннан Борынгы башкорт йырдары югалып барган йырдарды безнең бәйгечләр аны йырлап та йөргәннәрдер. Һәм кайберләре атаһы, карта атаһы йырлаган йырдарды бу вакытта хәзерге заманда йырланмаган йырдары искә төшереп, шуны бәйгегә алып килделәр. Шуннан тагы да иң көчлеһе олылар яшьтәргә буындан буынга йырдарды бирәләр, тапшыралар. Балалар тартылды, һәм балалар олы апай әсәй картинәләренә, картаталарыннан өйрәнеп, йырдардың озындарын өйрәнәләр, балагына киенә.
Башкортстанның халык Рәсәй Федерацияһының атҡаҙанған артисы, мәшһүр йырсы Зәки Ғиззәт улы Мәхмүтов тыуған халҡым, тыуған республикам, тыуған илем тип йөрәгенән сыҡҡан моңон йәлләмәй, йомарт өләшеп йәшәне. Башҡорт халыҡ йырҙарын башҡарыусыларҙың Зәки Мәхмүтов исемендәге призға бәйгеһе Зәки ағайҙың Аҡҡош йыры булғандыр да. Яш балалар үсеп сыға. Әле мына беренсе, икенсе конкурста бишектә ятҡан дип әйтәйекме, мына бит инде 4 йыл элек дигән шикелле беренсе конкурс. Хәзер мына 8 яшьлек балалар мына безнең конкурста катнашты, нисек матур итеп, оҙон башҡорт халыҡ көйҙәрен йырлап торалар. Еренә иткереп, матур итеп, мына был безнең халҡыбыҙҙың киләсәге, безнең халҡыбыҙҙың йырының йәшәүе, халыҡтың теле һәм йыры йәшәгәндә ул халыҡ йәшәй. Sa